Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына туры китерелеп эшләнгән тагын бер зур вакыйга Арчада Габдулла Тукай исемендәге рухи мәгърифәт үзәге ачылу. Бу хакта тулырак махсус сәхифәдә сөйләрбез. Сүзне Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Бүген җомга, Мөхәррәм аеның 7нче көнендәге чыгарылышыбызны башлыйбыз. 6нчы гасырда ук Арча районының Курса, Кышкар, Таштүчи кебек авыллары татар мәгърифәтенең үзәгенә әверелгән. Күренекле тарихчы, журналист, дин эшлеклесе Риза Әттин Фәхретдинов үзенең эзләр әсәрендә Арча ягының Наласа, Олы Мәңгәр, Күллекиме һәм башка авыллары белемлелеге һәм мәгърифәтлелеге белән аерылып торалар дип язып калдырган. Күптән түгел Арчада әлеге традицияне дәвам итеп, Габдулла Тукай исемендәге рухи мәгърифәт үзәге ачылды. Үзәк ачу өчен башлап йөргән Арча районы имам мөхтәсибе Әмир хәзрәт Миңнимуллин билгеләп үткәнчә, аңа ихтыяҗ зур иде. Бу рухи мәгърифәт үзәгендә безнең эш укыту сыйныфы, bir konferans зал, Арча имам мөхтәсибенең кабул итү бүлмәсе, столовый һәм кибет урыннар алгандыр иншалла рахман. Инде монда башлангыч дини белемне алачаклар, Аллаһ насыйп итсә. Аллаһу акбар. Ла илаха иллаллаһ. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Бүлмәләргә кирәк булган барлык җиһазлар урнаштырылган. Үзәктә көзен дин сабаклары башлана. Безнең районыбызда менә 93 мәчет эшли. Шушы 93 мәчеттә 150 мөгаллимә гыйлем бирә. Әлхәмдүлилләh. 800дән артык өлкәннәр, 400 тирәсе безнең балалар гыйлем алалар. Әлхәмдүлилләh. Район күләмендә алганда мәчет каршындагы курсларда укучыларның гомуми саны 1600 кеше. Яңа үзәктә укырга теләүчеләр дә туплана башлады. Габдулла Тукай исемендәге рухи мәгърифәт үзәге шәкертләре өчен җирле мөгаллимәләр Илзира Сабирова белән Зәбидә Шакировалар кулланма дәреслек әзерләгән. Мәгърифәт үзәгенә бөтен кеше бүләк белән килде инде. Кем картина бүләк итте, кем тагын нәрсәдер бүләк итте. Ә инде без менә Илфира апа Сабирова белән шушы бүләкне әзерләргә булдык. Ул менә шушындый әхлак дәресләрен үткәрү өчен мөгаллимәләргә ярдәмлек әзерләде. Мәгърифәт үзәге ачылу тантанасында катнашкан Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев 90нчы елгы үзгәрешләрдән соң Арчада дини вәзгыятьнең башында торучыларны искә алды. Игелекле эшнең дәвамчыларына рәхмәтен җиткерде. Мәчетләрнең дә уку йортларында төрлесен күргән бар. Аның 10 ел төзелгәне дә бар, 1 елда төзелгәне дә бар. Менә монысы инде бер чын мөгъҗиза булды. Мен фундамент чакырында кашан гына миндәге İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'ın duasını okuyan yeminде şuşa hayırlı olsun. Bizden sonra bunların namaz okuşlardan kıldık beni Allah'a şükür. Allah Teala aşılı tantanasında da katlaşırga nasip oldu. Рухи дини үзәк ачылуда Арча районы халкының да матди ярдәме зур. Өстәвенә Рөстәм Сабиров белән Рафаил Муллагалиев кебек игелекле иганәчләр булганда мәгърифәт үзәгедә мәчетләрдә төзелә. Әмма кеше күңелендә бер нинди акчага да мәчет мәдрәсә төзеп булмый. Габдулла Тукай исемендәге мәгърифәт үзәгенең әнә шундый рухи агарту эшендә өлеше зур булыр дип өметләнәбез. Мөхәррәм аенда төгәлрәге 8-9 август көннәрендә ураза тотуның хәерле гамәл икәнен искә төшереп, сәхифәбезне тамамлыйбыз. Киләчәк Гашура бәйрәме мөбарәк булсын. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү.